Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Сез очрашу урны Казан тапшыруын карыйсыз. Бүген бездә кунакта Омск өлкәсенең Үләнкүл авылыннан килгән милләттәшебез Ләйлә Мөхәммәтшина. Ул үзләре җирлегендә авыл башлыгы. Һәм мин сезгә аның белән әңгәмәне тәкъдим итәм. Исәнмесез, Ләйлә ханым. Исәнмесез. Ерак араларны якын итеп килүегезгә без бик шатбыз. Сезне Казанда күрүебезгә. Сез бик үзенчәлекле ханым. Мин әйтеп үттем, авыл башлыгы дип. Авыл башлыгы буларак сөйләшүебезне башлаганчы, әйдәгез башта үзегез белән таныштырып китегез әле. Милләттәшләребез белсеннәр, кем сез, гомумән Себер ягында ниләр белән шөгыльләнәсез? Авыл башлыгы булганчы нәрсә белән шөгыльләндегез? Кайдан башларга да белән аптырап калдым. Мин шулай дип әйтәсем килә. Бик еракта яшәсәк тә, ләкин авылыбыз югары культуралы. Һәм шуңа Казанның йогынтысы бик көчле булган. Чөнки 50 еллардан соң безгә Татарстаннан укытучылар килгән. Һәм шул укытучылар, алар Соба районыннан, Чиста районыннан, Тәтеш районыннан, бик күп районнардан берсен дә үпкәләтәсем килми. Безнең авылыбызда Равил абый Кошкин мәктәптә эшләгән, безнең авылда Фуат абый Валеев укыткан, һәм башкалар. Һәм шул йогынтысында авылыбыз безнең әбиләребез, әниләребез, олы буыныбыз, гомумән барысын алганда бик матур әдәбичә сөйләшә беләләр. Һәм шулай без инде мин әйтәбез, әдәби телебез безнең үзебез өчен, безне культуралы күрсәтер өчен, ә инде Себер телебез көн күрер өчен, көндәлек тормышыбыз өчен дип әйтәбез. Менә шуны әйтәсем килә, менә Казанның йогынтысы көчле булганлыктан без бик күп Татарстан турында мәгълүматлар җыябыз, укыйбыз, китаплардан күп мәгълүматлар алабыз. Һәм менә олы буыннарыбыз бүгенге көнгә хәтле бик матур иттереп яшиләр һәм дә китаплар укыйлар. Минем Татарстан белән соклануым инде бетмәс. Үзем 84 елны, мин үзем чиста Себер татары кызы Казанга килеп, әйе юк дип кенә сөйләшә белә идек. Килеп монда Казан дәүләт педагогия институтына укырга кереп, 5 ел укытканнан соң туган илем, туган җирем дип сагынып, үземнең авылыма кайтып, шуннан бирле шул авылыма хезмәт итәм. 25 ел укытучы булып эшләдем. Татар теле һәм әдәбият укыттым. Һәм иннән соң үз теләгем белән менә 15 ел авыл башлыгы булып эшләп торам бүгенге көндә. Аллага шөкер. Эшемне яратам, укытучы булганда да эшемне яраттым, хәзерге эшемне дә яраттым, күңелемне биреп, жанымны биреп, авылыма, кешеләремә, авылдашларыма дип хезмәт итәм. Инде Казанны мәңгелек хәтеремдә саклыйм, сокланам. Казанда укыткан укытучыларымны сагынам. Фуат абый Галимуллин, Рузаль Абдуллович безнең Юсуповлар, Минфатих Закиевлар, Клара Зеевналар, инде безнең кураторыбыз булып, Фәрит абый менәнең форсаттан файдаланып, аны да күрәсем килгәннән соң быел 90 яшы тулды. Фәрит абый Хатипов безнең кураторыбыз иде. Бик күп укытучылар безне укытты һәм аларның укытуы тиккә китмәгәндер дип уйлыйм, чөнки Аллага шөкер, әдәбичә сөйләшә беләбез. Бик матур сөйләшәсез. Күп булса да, һәм дә инде бик күп җырланган җырлар, әйтелгән шигырьләрне хәтеребездә калдырабыз бит, язучыларны һәм әйтәсем килә, һәм Казаныбызны, мәркәзебезне сәламлисем килә. Казан үзгәргәнме соң? Казан бик нык үзгәргән. Казан шуны хәтле гөрли, Казан яши. Biz инде карлы, Себерле, салкын Себердән килдек. Бездә әле карлар ята. Сезгә килеп төшү белән күзгә ташланды. Карлар юк, яз исе килә. Аеруча Казанда укыганда мин язны ярата идем. Хәзер менә китапханә янында бит анда юкәләр бакчасы бар. Шул юкә исләрен дә хәтерлим һәм әйтәсем килә. Киләле Иделнең җиләс җиле, юлларга чәчәкләр сип әле. Ак булып, саф булып, истә калсын Казанның кадерле кичләре. Менә шулай Казанның кичләре, Казанның матур тормышы минем мәңгелек хәтеремдә калган яхшы сүзләр белән әйтәм һәм бер кызыл юл белән әйтергә тиешбез. Без татарлар бер булып, бердәм булып, бергә яшәргә тиешбез. Без бик күп Керәшен татары, Астрахан татары, Кырым татары, Себер татары. Берсебез, барсыбыз бергә бердәм булып яшәсәк, безнең эшебез Алла бирсә алга китәчәк. Амин, амин, шулай булсын, Ләйлә ханым. Менә мин сезне сорау бирергә, бүлдергә дә куркып тыңлап торам бит. Шул кадәр теге
яратып, сагынып, үз итеп сөйлисез Казан турында, үзебезнең халкыбыз турында. Инде менә Казаннан әйдә Үләнкүлгә күчик әле, Сез ничә еллап Үләнкүлдә инде башлык булып эшлисез? 15 ел. 15 ел. Әйе. Менә хатын-кызга авыл кадәр авылны кулда тотырга, кай вакытта кырыс булырга, кай вакытта әниләрчә һәркемгә йомшак булырга туры килә торгандыр. Шулай да менә Себер җирендә, сезнең бит әле авылыгыз сазлыклы урында утыра. Менә шушындый шартларда хатын-кыз җилкәсенә бу төшкән авырлыкны әйтеп бетергезсездер. Шулай да ничек авылны үз кулыгызда тотасыз? Мин аны үз кулымда тота дип әйтмәс идем, чөнки минем эшемдә миңа халкым ярдәм итә. Авылыбызны бүгенге көндә тотып торган авылдашларым ярдәм итә. Ничәләп кеше? Безнең авылыбызда кызганычка каршы мин эш башлаганда 1050 кеше иде. Бүгенге көндә инде безнең исәп буенча 987, но менә аның 900ләп кешесе где-то менә безнең авылда тора инде бүгенге көндә. Безнең авылыбызга 4 авыл керә. Безнең авылыбызның тарихлары бик зур. Авылыбызның 4 авыл Туз Казан, Үләнкүл, Чарналы, Каракүл дигән күлләр белән күрәсәйм, авыл исемләре бәйле. Туз Казан авылында безнең 20нче елны Столыпин реформасы вакытында күчеп килгән безнең сары чәчле, күк күзле әбиләр, алардан таралган инде буын балаларыбыз әйме таралган әлбәттә саклап, әдәби телен саклап бүгенге көндә калганнар инде көн күрәләр. Һәм алар күпчелеге Тәтеш районыннан килгәннәр, Апас районыннан килгәннәр. Минем якташларым булып чыгалар әле булар. Менә Туз Казан авылыбызның тарихы ул безнең юлдан килсәң беренче авылыбыз. Аннан соң инде иң зур авылыбыз Үләнкүл, Чарналы, Каракүл авылларыбыз безнең күпчелеге инде Бухаралылар дип йөртәбез. Чөнки Себер татарларының килеп чыгысы күпчелек менә официаль рәвешле әйтәм. Чөнки менә үткән елны көз вакытында Томскидан профессорлар килеп безне кан ДНК исен формаларын алып, өйрәнеп, һәм менә яңада гына безгә кулыбызга кагазлар тоттырып китте. Кемнәр тапшырган әлбәттә, төрле күпчелеге халкыбыз Бухаралылар булып чыкты. Нигездә Урта Азиядан килгән әйме, инде Себер татарлары. Күпчелеге Себер татарлары тора. Әйтегез әле, менә ул бит инде Себер җирендә бик ерак урында, анда барып җитүе генә дә үзе мең газап. Менә шундый җирләрдә дә ничектер берләшеп, гореф-гадәтләребезне, балаларга дөрес тәрбия бирүне, телебезне саклап калу мөмкин нәрсәме? Һәм моның өчен нәрсә эшлисез? Менә без Иракта яшәсәк тә, без үзебез әдәби шәвкыдык, татар телен инде без укыган вакытны дәрес саннары бик күп иде. 4 татар теле, 4 әдәбият укыта. Мин үзем дә менә Казаннан кайтканнан соң һәрбер сыйныфта 4 татар теле, 4 әдәбият фәннәрен укыта идек. Ул бит бик күп. Бүгенге көндә бик кызганыч әлбәттә дәрес саннары бик әз. Барлык мәктәпкә безнең бүгенге көндә 8 сәгать. Алар кайсы сыйныфта 15 минут, кайсы сыйныфта 20 минутка хәтта бүленгән. Ләкин бүленсә дә без инде мөмкин кадәрле балаларга белем бирергә тырышабыз. Һәм бирәбез дип уйлыйм. Кызганычка каршы безнең балаларыбыз, бәләкәй балаларыбыз русчада хәзер сөйләшәләр. Бик кызганыч хәл, әти-әни дип әйтмәгән балалар да бар, папа, мама дигән балалар да бар. Ләкин бездә мәктәп бар, урта мәктәбе. Шул урта мәктәбебездә балаларыбызга бүгенге көндә татар теле укытылып тора. Мәктәбебездә 3 музейыбыз бар, Аллага шөкер. Мәктәп музее, аннан соң безнең краевед Маньяпа музее бар. Һәм инде шулай ук краеведлар музее бар. Һәм шул безнең музейларыбызда экземплярлар шуның хәтле сакланган 100 ел артыгы белән булган шундый экспонатларыбыз бар. Балаларга тарих белән таныштыру өчен бик әйбәт без экскурсияларны оештырабыз. Аннан соң безнең клубыбыз да юк иде, кайчандыр инде. Хәзер бик матур кичкенә генә клуб. Үзебезгә ясап алганбыз. Ул клубыбыз бик җылы, бик зур түгел ул. Ләкин шунда безнең бик күп бишләгән, менә мин оныттым, 5-6 балалар бакчасыннан башлап, иң олылары 70 яшьлек әбиләр белән Наза ансамбле, фольклор ансамбль, бездә 5-6 ансамбльләр эшләп тора клубта. Менә бит ничә бүгенге көндә ансамблебез өлкә күләмендә, безнең хәтта ансамблебез, Наза ансамбле 10 еллап Түгәрәк уен фестивалендә катнашты һәм 12нче елны Екатеринбург шәһәрендә Гран-при отты. Без анда Залифа Парахмангулова безнең краеведыбыз сценарий төзегән иде, чөнки безнең авылдан Төркиягә киткән
Авылдашларыбыз бар, алар Бөгрөдүлүк авылында яшиләр, алар үзләренең телләрен саклап, шул Себер телендә сөйләшеп, менә шуларның киткән, аларның кайгы, хәсрәт, авылларын сагынуларын сценарийга салып, гран-при утканыбыз да булды. Аллага шөкер, беренче, икенче, üçенче урыннарны алып тордык. Күпчелек фольклор белән дә шөгыльләнәбез. Эзләнәбез, фольклор эшләрен алып барабыз. Менә инде форсаттан файдаланып, быел Алла бирсә, безнең өлкә автономиябыз президент грантын отты. Этнотуризм дип әйтәбез инде хәзерге современный сүзләр белән әйткәндә, үзебезнең кунакчылыгыбызны мөмкин кадәрле күрсәтергә тырышып, 11 июль көнне мин теләгән кешене үзебезнең авылыбызга чакырам, чөнки инде Себер татар йортын ачу чарасы булачак. Туристлар киләмсең? Туристлар килер дип уйлыйбыз, менә кунаклар килә, яңада гына инде менә Мәскәүдән кунаклар дип әйтикме, шуларны туристлар дип әйтикме, киләләр, безнең тарих белән кызыксынучы кешеләр бар. Менә быел бит инде бик мөһим чаралар көтелә. Бөек җыенның 75 еллыгы. Аннары соң без барыбыз да татарлар читтә яшәсәк тә, без барыбер Тайсырның 100 еллыгын бәйрәм итүне күздә тотабыз. Шулай халык санын исәпкә алу быел бик зур чара көтелә. Менә шушы матур чаралар уңаеннан үзегездә ниндирәк чаралар уздырасыз? Без инде бөтен менә шушылай Рәсәй күләмендә башкарылган барлык эшләрдә әлбәттә катнашып торабыз. Рәттән 75 еллыкка әлбәттә безнең әзерләнү бара. Бездә кызганычка каршы бүгенге көндә бер ветераныбыз да калмады. Соңгы ветераныбыз үткән елның 19 елында инде вафат булды, бакый дөньяга күчте. Инде хәтта район күләмендә бездә 4 кенә бүгенге көндә сугыш ветераннары бар. Хезмәт ветераннарыбызны барысында менә 20 кеше бүгенге көндә, аларны барысында кутлап чыктык, аларга медальләр тапшырдык, бүләкләр тапшырып чыкты менә шушында Казанга чыгар алдыннан. Аннан соң инде 75 еллыкка обелискларыбызны карыйбыз, төрле чаралар үткәрәбез, түгәрәк өстәлләр үткәрәбез, балалар белән мәктәптә уже эшләр башланып куйды. Күптәннән башлады. Муса Җәлилнең туган көннәрендә үткәрдек менә. Аннан соң инде 75 еллыгын инде үзебездән килгәнчә, Алла бирсә, хәлебездән килгәнчә үткәрәбез. Аннан соң инде менә шушы үзебезнең Себер татар йортын әзерләргә, ачуга әзерләнәбез. Аннан соң инде менә шул сайлаулар булачак сентябрь айында. Аннан соң менә шушы инде кеше санын алуга әзерләнәбез. Барысын бер рәттән алып барабыз. Эш күп, тик утырырга вакыт юк. Ләйлә ханым, менә ул бит әле шушы башкарылган чаралар хакында башка милләттәшләребез дә белсен өчен, шулай ук үзегездә яшәгән татарларда, Себер татарларда белеп торсыннар өчен, әлбәттә журналистларның эшләве, шулай ук төрле язмаларның булуы, ниндидер тапшыруларның булуы, интернет челтәре аша таратулар, булар барысы да булырга тиеш. Без бит цивилизация заманда яшибез, әйме? Менә сездә татар басмалары белән эшләр ничегрәк? Татар басмалары безнең менә Аллага шөкер татар дөньясы газетасы чыгып тора бит өлкә күләмендә. Аның баш редакторы минем укучым, мин горурланып әйтәм, Диана Единякова. Бүгенге көндә ул баш редактор булып эшләп тора, ул Казанга да еш килә. Аллага шөкер, менә шушындый безнең Тамир Алимбаевич кебек кешеләребез бар. Ул газетаны бит инде спонсорлык күрсәтеп, шул газетаны бушлай барлык өлкәгә тараталар. Аллага шөкер, безнең элек без әйтә идек бит, әйме бер 2000 елларныдыр дип әйтәм, соң шунда мәгълүмат бик әз иде. Хәзерге көндә интернет челтәре булсын, китаплар булсын, матур әдәбият булсын, газета, журналлар булсын, барысы да безгә килеп җитә. ТНВ ТНВ планетасын карыйлар безнең әйе. Безнең әбиләрбез, улы әбиләр, кешеләрбез, бабайларбыз. Менә алар бүтән Рәсәй күләмендә карасылары килми, ләкин ТНВ хәтта бит ул әлеге нидән күрсәтә бит, ул триколор талинкасы һәрберсендә бар дип әйтсәм дә ялгышмам, чөнки анда ТНВ планетасы бар. Казан һәм карыйлар мәйдан, ТНВ планетасы бик күп. Башкорт каналларында, Курайларында карыйлар. Бик күп бит инде каналлар, шулар. Аллага шөкер, без шуннан мәхрүм түгел. Информация бик көчле. Дәреслекләребез толып тора, матур әдәбиятыбыз толып тора. Авыл китапханасы бар, мәктәп китапханасы бар. Барысында да дәреслекләр җитәрлек. Укырга, өйрәнәм дигән кешегә бүгенге көндә бер нинди дә кымачаулыклар юк дип уйлыйм мин. Теләк кирәк. Теләк кенә кирәк. Теләге булган кеше барлык нәрсәне кичереп чыгачак. Ләйлә ханым, инде менә әңгәмәбез ахырына якынлашып килә. Менә шушы әңгәмә ахырында соңгы вакытта үзебезнең кунакларга еш бирә торган бер җөмләне сезгә дә
дәвам итәргә дип әйтәсем килә. Мин татар, чөнки Менә аптырап калдым бит әле. Мин татар, чөнки минем күңелемдә татарлык, шул татарлык булганга, халкыбыз өчен без хезмәт итәбез дип уйлыйм мин. Халык яшәсен, татар бергә булып, бердәм булып. Безне менә шушылай читтә яшәүче Себер татарлары буласын, башка татарлар буламы? Һәр вакытта күз алдыгызда тотканыгыз өчен, Татарстанга төрле чараларга чакырып торганыгыз өчен, менә шулай булсак, безнең эшебез алга китә. Алла бирсә, яшәсен татар кешесе, һәр кеме булса да. Исәнлек, саулык телим һәр берсенә. менә шушындай эшкерсез, чын күңелдән сөйләүегез өчен һәм әңгәмәдә катнашуыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Киләчәктә дә уңышлар теләп калабыз. Авыр эшегездә җиңеллек һәм әлбәттә яныгызда һәр вакытта да сезгә ярдәм кулы сузып торучы милләттәшләрегез, татарларыбыз булсын. Киләсе очрашуларга кадәр. Амин, рәхмәт, рәхмәт. Хөрмәтле милләттәшләребез, сез очрашу урны Казан тапшыруын карадыгыз. Бүгенге тапшыруыбызда без Омск өлкәсеннән килгән Үлән күл авылының башлыгы Ләйлә Мөхәммәтшина белән әңгәмә кырдык. Әңгәмәне Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булышабыз.